Әлбәттә, аның күренекле эшләре, аның онытылмас эшләре, эзләре калды татар сәнгатендә. Күренекле җырчыбызның дөнья күләм танылган эшләрен дөнья күләм тыңласак та без дөньяның төрле почмакларында, аның югары дәрәҗәдә башкару осталыгы. Аннарның менә бүгенге көндә оештырган җитәкчеләргә дә зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки безнең үзебезнең горурлыкларыбыз арта, үзебезнең шәхесләребез зурлыбыз икән, безнең татар дигән чын мәгънәдә үзебезнең үсешебез алга китә. Һәм безнең Европа дәвамында да дөнья күләмдә безне таныйлар. Менә Гали абыйның үзенең җырлары да нидер сөйкемле, үзендә дә шундый кишилеклек сыйфаты, ерактан елмайы дәшәр иде ул. Һәм аның менә ул җырларында да ул характерлары күренә.